Хайырлы ерте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Буа районының авангард хуҗалыгы игенчеләре республикабызда беренчеләрдән булып уракка төште. Татар теле һәм әдәбияты укытучылары булырга теләүчеләр күпме? Казан федераль университеты деканы Рамил Мирзахитов белән әңгәмә. Корбан гаете якынлаша. Диния нәзарәте гаетне уздыру тәртипләре һәм корбан чалу урыннарын билгеләде. Кайгылы хәбәр. Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының күренекле актеры, Татарстанның халык артисты Хәлим Бәдри улы Җәләлов вафат. Ул берничә дистә еллык иҗади эшчәнлегендә байтак кабатланмас үзенчәлекле образлар иҗат итте. Алар театрның алтын фондында урыннарын алды. Хәлим Җәләлов гомеренең соңгы көненә кадәр иҗаттан аерылмады. Татарстан радиосының «Мин әтине өйрәтәм» исемле сериалын әзерләүдә катнашты. Әлегә язылмый калган чыгарылышлар да калды. Мәрхүм белән хушлашу мәрәсиме бүген 6 июльдә сәгать 11-дә Камал театры каршындагы мәйданда була. Аның якты истәлеге безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Хәлим Җәләловка багышланган тапшыруны иртәгә Хәерле көн Татарстан тапшыруында карый аласыз. Буа районының авангард хуҗалыгы игенчеләре быел да республикабызда беренчеләрдән булып уракка төште. Буа муниципаль районы җитәкчесе Ранис Камертдинов белдерүенчә, марафон сортлы көзге бодайның гектарыннан уртача 27 центнер уңыш чыга. Әлбәттә, узган елгы кебек үк түгел, әмма быелгы шартларда яхшы күрсәткеч. Район күләмендә барлыгы 13 000 гектарда көзге бодай чәчелгән. Авангард ел сайын Татарстан Республикасы күләмендә үсемлекчелек һәм терлекчелектә югары нәтиҗәләргә ирешкән агрофирма. Быел 5 яңа комбайн сатып алынган, димәк 33-40 карабы иген суктыра. Ә хәзер парламент хәбәрләре. Алар белән сезне минем коллегам Гөлназ Ибраһимова таныштырыр. Эфирда парламент хәбәрләре. Исәнмесез? Дәүләт Советында Татарстан Яңа Гасыр хәрәкәте югары советының һәм шулук исемдәге депутатлар төркеменең уртак утырышы булды. Бөек Ватан сугышы вакытында Татарстан яшьләренең хезмәт батырлыгы турында фикер алыштылар. Зур предприятиеләр җитәкчеләре, парламентарийлар яшьләренең тылда ничек эшләүләрен искә төшерде. Яшь буын белән патриотик эш алып бару мисалларына тукталдылар. Тарихи фактлар сугыш чорында нәтиҗәле эшләгән предприятиеләр стендларында чагыла. Нәкъ менә биредә танылган П-2 һәм П-8 маркалы хәрби самолетлар җыйганнар. Кайбер көннәрдә унлап самолетны фронтка озатканнар. Квалификацияле эшчеләр фронтка китә. Станокларда оч ялангач көе 14 яше тулмаган балалар, хатын-кызлар эшли. Артур Әбделҗанов та даими рәвештә патриотик тәрбия бирү кирәклеген искәртә. Ул Ажаган предприятиесен җитәкли. Мәктәп инициативаларына һәр вакыт ярдәм итә. Әйтик, Казандагы 64-нче мәктәптә Бөек Ватан сугышы музее эшли. Андагы экспонатларны парламентта тәкъдим иттеләр. Республиканың авыл халкына медицина ярдәме республиканың 27 медицина учреждениесендә, 42 үзәк район хастаханәсендә, 101 авыл табиб амбулаториясендә күрсәтелә. Җирлекләрдә 1710 фельдшер-акушерлык пункты эшли. Ерак торак пунктларда яшәүчеләргә дәүләт сәламәтлек саклау учреждениеләре базасында 104 күчмә комплекслы медицина бригадасы медицина ярдәме күрсәтә. Законлылык һәм хукук тәртибе комитетында парламентарийлар гамәлдәге коррупцияга каршы туру турында республика законына үзгәрешләрне карады. Югары суд тарафыннан тәкъдим ителгән җәмәгать судьялары кандидатураларын хупладылар. Коррупцияга каршы сәясәтнең төп принципларыннан берсе буларак дәүләт вазифаларын, дәүләт, граждан һәм муниципаль хезмәт вазифаларын биләүче затларның хукукларын һәм ирекләрен чикләүнең мөмкин булуын тану карала. Халык ышанычлылар республикада коррупция торышының аерым мәсьәләләре буенча иҗтимагый фикерне социологик тикшеренүләр аша уздыру кирәклеге турында килештеләр.
Дәүләт сөйлеше һәм җирле үзидарә комитеты утырышында депутатлар үзәк сайлау комиссиясенең быел парламент сайлауларын үткәрүне законнар белән һәм оештыру ягыннан тәэмин итү турындагы мәгълүматын тыңлады. Татарстан үзәк сайлау комиссиясе рәисе урынбасары Олег Сквордяков республика территориясендә бер үк вакытта бердәм тавыш бирү көнендә 15-нче номерлы Азина округы һәм 24-нче номерлы студентлар округы буенча дәүләт советына өстәмә сайлаулар үткәрелүен искәртте. Торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше комитеты ТАТ энергобазасында утырышын үткәрде. Төп мәсьәләләр пассажирлар йөртү, кулланучыларны җылылык, су белән тәэмин итү. Парламент комитеты рәисе Александр Тыгин билгеләп үткәнчә, пассажирлар йөртү буенча халык арасында сораулар күп. Аларның кайберләренә транспорт һәм юл хуҗалыгы министры урынбасары Андрей Егоров җавап бирде. Экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты утырышында республиканың авыл хуҗалыгы тармагын квалификацияле кадрлар белән тәэмин итү мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Парламентарийлар җир һәм экология кодексларына үзгәрешләр кертү турындагы закон проектларын, шулай ук урманнардан файдалану турындагы республика законын карады. Бүгенгә менә шулар. Парламент хәбәрләре белән сезне тагын бер атнадан соң таныштырырбыз. 6 яшьтән 18 яшькә кадәрге балалары булган гаиләләргә бер тапкыр 10 мең сум күләмендә пособие бирелә. Россия президентының бу хакта указы чыкты. Акча быелның август-декабрь айларында күчә. Балага быелның 1 сентябренә кадәр 6 яшь тулган булырга тиеш. Пособие инвалидлык һәм гомуми белем бирү программалар буенча укучы 18-23 яшьлек Россия гражданнарына да каралган. Акча аларның ата-аналарының берсенә яки законлы вәкилләренә күчерелә. Бер тапкыр бирелә торган акча һәр балага түләнә. Гражданнар 1 ноябрьгә кадәр Россия пенсия фондына пособие билгеләүне сорап мөрәҗәгать итә ала. Шушы көннәрдә санитар табиблар антиковид чараларының үтәлешен өйрәнде. Барлыгы Казанда 366 җәмәгать туклануы объектлары тикшерелгән. Рейд барышында 13 кафе һәм ресторан Роспотребнадзорның тикшерүен уңышлы узган. Аларга төнге вакытта эшләргә рөхсәт ителә. Яшелүзән, Азнакай, Зәй һәм Биектау районнары да тәүлекнең төнге вакытында эшләү өчен гариза биргән. Татарстанның 6 пляжында гына рәсми рәвештә су койнырга рөхсәт ителә. Кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәте экспертлары 23 ял урынын тикшергән һәм аларның 4тән 1 өлеше генә тикшерү узган. Санитар табиблар Түбән Кама, Яшелүзән, Зәй, Әлмәт, Мамадыш, Минзәлә пляжларын хуплады. Аның каравы, башкалабызда йөзәргә яраклы урыннар юк. Бигрәк тә Түбән Заречье һәм Зур Аккыш пляжлары коену өчен зарарлы. Анда су санитар, химик һәм микробиологик күрсәткечләргә туры килми. Киләсе елда Казандагы спорт паркын төзекләндерергә җыеналар. 26 апрельдән 30 майга кадәр дәүләт хезмәтләре порталында тавыш бирү вакытында республикада яшәүчеләр әлеге парк белән кызыксынуларын белдерде. Һәркем кайсы мәйданчыкны тәртипкә китерергә кирәклеген билгели алды. Шулай ук Кабан күленең 3нче чиратын торгызу, Салават күпере, Якты үзән, Нокса урманы һәм башка торак комплекслардагы паркларны төзекләндерү иң күп тавышны җыйды. Миллениум күпереннән алып 3нче транспорт дамбасына территорияны яңарту да көтелә. Диния нәзарәте Корбан бәйрәмен уздыру тәртипләрен һәм корбан чалу урыннарын билгеләде. 20 июльдә Зөлхиҗҗә аеның 10 көнендә мөселманнар Корбан бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Татарстан Республикасы Диния нәзарәте хәбәр итүенчә, Татарстанның барлык мәчетләрендә Корбан гаете намазын кояш чыгып 30 минут узгач уку тәкъдим ителә. Казан шәһәрендә Корбан чалу 16 урында башкарылачак. Республиканың башка зур шәһәрләрендә махсус урыннар мөхтәсибәт белән килештерелә. Корбан нисабының күләме 595 грамм, көмеш бәясенә тиң. Бу 36 мең сум дигән сүз. Июльнең 10-сыннан 17-сенә кадәр Казанда мөслимәләр өчен 12-нче мөселман яшьләре форумы узачак. 7 көнлек форум Өммәтебез аналары темасына багышлана. Форум проекты кысаларында кызыклы, мавыктыргыч программа каралган. Күңел ачу һәм спорт чаралары, фикерләү сәләте һәм китап уку клубы, фотосессия, экскурсия, кино залы һәм башкалар. Форумда катнашу өчен 18-дән алып 30 яшькә кадәрге мөслимәләр чакырыла. Форум Казан янындагы Ял базасында үткәреләчәк. Хәзер матбугат күзәтүенә тукталырбыз. Аның белән сезне журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар. Июль шилләсендә татар матбугатын нинди проблемалар борчый?
Шул турыда кыскача гына күзәтү карагыз. Үткән атнаның иң зур вакыйгасы кырлыктан интеккән районнарда шифалы яңгырларын явып китүе булгандыр мөгаен. 11 елга бер килә торган кырлык дип аңлатырга тырышсалар да, иген басуларының, бәрәңге бакчаларының суга тилмерүен күрү ахыр заман җитүен хәтерләтте. Моңа бит әле һаман сайын ныграк кытыра барган коронавирус зәхмәте дәстәле. Менә шундый чакта Россия президенты Путинның халык алдына чыгып утыруын батырлык дип атарга булыр иде. Миллион ярым сорау белән күмеп ташлаган халыкның иң җитәкчесеннән, энәсеннән алып җибенә кадәр сораштырып, үзенең бар булган канәгатьсезлеген билдереп каласы килде. Ватан Татарстан газетасының сәяси күзәтүчесе Рәшит Фатхрахманов Путинның халык белән 18-нче тур элемтәсен тарихка сайлау алды сөйләшүе дип кирип калачак дигән фикерне әйткән. Шул миллион ярым сорауның 68-нә җавап бирү өчен генә дә президентка 4 сәгатькә якын вакыт кирәк булган. Менә шуннан аңлагыз инде, шундый зур илдәге барлык проблемаларга бер генә кеше хәл итүгә калса, күпме гомер кирәк булачак. Газета халкының бәгыренә үткән тагын бер проблема җәйге сусызлык турында аерым язма бастырып чыгарган. Җирле түрәләрнең аерым бер авылны сулы итә алмауларының сәбәбе проблеманы халыкның үзенә сылтауда. Янәсе чамаламыйча су сиптергәннәр. Суның һәр литр өчен түли икән, ни өчен әле авыл кешесе кыяр белән помидорна су сиптермәскә тиеш. Димәк, тормыш системасы эшләми. Бу җәйдә суга тилмереп үләннәр генә түгел, аерым матбугат чараларда тәмам саргайды. Без күзәтеп килгән Шәһри Казан газетасы моңарчы аерым язмалары белән генә саргая башлаган булса, бу җомга санында аның язмалары белән бергә йөзе дә, ягъни тышкы кыяфәте дә сары газеталар кебек булды. Язмыш дигән яңа исеме Шәһри Казан дигәннең кысрыклап диярлек чыгарган да тормыш турында газета дип тәгаенләштергән. Беренче биттәге ал хәбәргә күз салсак, газетаның җомга саны тәмам саргайган икән дигән нәтиҗәгә киләсең. Ахыры хәерле булсын. Эсселәр тагында дәвам итсә, башка матбугат чараларында сары салмасмы дигән шик туа күңелдә. Моңарчы табиблар безгә коронавирус зәхмәте белән генә яшәргә туры киләчәк дип ярып салган булсалар, шушы көннәрдә авыл хуҗалыгы фәннәре докторы алга таба безгә шушы кырлыклар белән дә яшәргә өйрәнергә туры киләчәк дип белдерде. Аллага тапшырдык. Тора-бара ирексезлек һәм иписезлек белән дә яшәргә туры килер дигәнлегенә ишетергә язмасын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Югары уку йортларында документлар кабул итү дәвам итә. Төзелеш һәм архитектура юнәлеше буенча Казан дәүләт архитектура төзелеш университеты Россиянең 5 югары уку йорты бишлегенә керә. Быел төзүчеләр, әзерләүчеләр үзләре дә төзелеш эшләре алып барган. Һәр аудитория диярлек яңадан җиһазландырылган, яңа уку елына әзер. Казан дәүләт архитектура төзелеш университеты ректоры белдерүенчә, атна башына иң популяр белгечлек, сәнәгать һәм гражданлык төзелеше барлыгы 467 гариза бирелгән. Безнең һәр елны без 500 алабыз бакалавр бюджетный гайшыз, платный алабыз. Магистрларны езна бюджет 200 платный. Примерно менә шул хәле кеше кирәк безнең регионга. Шуңа кирәк ул кешеләр яхшы урнашалар, безнең ЕГЭ баллары биек була. Ә хәзер эфирда актуаль әңгәмә сәхифәсе. Бүгенге кунагыбыз Казан Федераль университетының Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе деканы Рамил Мирзахитов. Әңгәмәне журналист Минназим Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Рамил әфәнде. Исәнмесез. Бу ел мәгълүм булганча туган телләр һәм халыклар дуслыгы елы уза. Бик күп чаралар үткәрелә дә, дәвам итә. Сезнең институтка мөнәсәбәте булдымы бу елның? Һичшиксез безнең институтта да шушы ел уңаеннан бик күп чаралар үтте. Дөрес, менә безнең югары мәктәп, Габдулла Тукай исемендәге Милли мәгариф һәм мәдәният югары мәктәбенең төп миссиясе да шул. Туган телләрне саклау, үстерү, фәнни яктан өйрәнү. Шуңа күрә әлеге ел уңаеннан безгә инде бу нур өстенә нур кебек булды. Без менә бу мәсьәләләр белән бу ел игълан ителмәсә дә барыбер шөгыльләнгән булыр идек, өйрәнгән булыр идек, телне үстергән булыр идек. Ләкин менә Казан Федераль университетының башка институтларында бик күп чаралар үтте, һәм әле планлаштырылган ел ахырына кадәр аның махсус комиссиясе төзелде университетта, һәм шушы комиссия аерым план кабул итте шушы ел уңаеннан. Анда 100дән артык чара, университет буларак да фәнни конференциялар, симпозиумнар, башка чаралар, фестивальләр, конкурслар. Безнең мәсьәләсе күздә бейтү инде. Финанслау мәсьәләсе күп кенә мероприятиялар безнең финанстан республика күләмендә дә. Менә шундый финанстан атаган чараларның берсе без быел халыкка, Татарстан Республикасы халкына, Казан халкына беренче чиратта үткәрдек курслар, бушлай татар теле курслары. Халыкка гына түгел, җитәкчеләргә дә үткәрелде бу курслар. Менә бу җитәкчеләр татарча өйрәнә дигән сүз ул калатларын торгызган инде. Ниндирәк нәтиҗә бирде?
Барып чыктымы дип әйтмәкче булам. Менә Татарстан Республикасы президент аппараты башлап җибәрде бу эшне, аның инициативасы белән эшләнгән эш бу. Узган елның ноябрь-декабрь айларында республиканың иң югары җитәкчеләре, министрлар беренче чиратта 30 кешедән дә барлыгы курсларга йөрделәр, татар теле курсларына 2 ай дәвамында. Шул 16 министр бар иде анда. Һәм соңыннан шушы курсларны тамамлаганнан соң һәрберсе комиссия алдында татарча чыгыш ясады, презентациялар күрсәтте. Һәм шушының дәвамы буларак быел март-апрель айларында, май айларында инде икенче дәрәҗә җитәкчеләр, төрле оешма, учреждение җитәкчеләре, министр урынбасарлары, башка җитәкчеләр 90-га якын кеше яңадан шушы татар теле курсларын үтте. Һәм менә май аенда без алардан шулай ук имтиханнар алдык. Нәтиҗәсе шул инде, булар мөмкин кадәр теге яки бу очрашуларда, халык белән әңгәмәләрдә үзләренең чыгышларында татар телендә куллансыннар, татар телендә белсеннәр дип. Сөйләм теле турында сүз бара инде. Монда бары тик сөйләм теле турында сүз бара. Дөрес, курска йөрүчеләрнең анда төрле категориялары булды. Татар телен бөтенләй белмәүчеләргә без инде мөмкин кадәр татар теленең теге исәнләшү, саулашу, шундый формаларын бирдек. Татар телен бераз белгәннәр үзләренең телен тагы да камилләштерделәр. Алар шул халык алдында чыгыш ясарга әзерләнделәр татар телендә. Билгене аларга сез куйдыгыз инде министрларга һәм аларның урынбасарларына. Анда аерым комиссия булды, анда президент аппаратыннан да кешеләр булдылар, һәм безнең университет җитәкчелеге дә булды. Түрәләр кушканны үтәгәннәрдер инде, чөнки аларга президентның кушуы шундый булды. Икенчедән да син шундый урында эшлисең икән, ике телне дә, ике дәүләт телендә белергә тиешсең. Тагын кемнәр йөри моннан түрәләрдән башка бу курсларга? Менә бу курсларны без халык өчен дә оештырдык. Дөрес, менә Казан халкы өчен татар теле курслары инде безнең күптәннән оешып килә. Ул 2012 елдан бирле оештырабыз без аны. Моңа хәтле бу курслар Татарстан Республикасының туган телләрне саклау программасы нигезендә финансланып килә иде. Менә быел бу курсларны узган ел бездә бит республикабызда оешты президент каршында татар телен саклау комиссиясе. Менә шушы комиссияның кушуы һәм финанслау нәтиҗәсендә оешты бу курслар. Һәм башка курслардан аермалы буларак быел Казанда гына түгел, Казан федераль университетының Алабуга институтында, Чаллы институтында шушындый курсларны оештырдык. Һәм башка еллардан аермалы буларак кеше бик күп килде быел. Менә май ахырында без шушы 3 ай укыттык аларны, март-апрель, май айларында 900-га якын кеше сертификат алды шушы татар теле буенча. Дөрес, анда шулай ук төрле дәрәҗәдәгеләр бар. Анда татар телен бөтенләй белмәүчеләр килүчеләр дә бар иде, татар телен белеп, бераз камилләштерергә килүчеләр дә бар иде. Шул дәрәҗәләрне карап без аларга төрле программалар нигезендә дәресләр үткәрдек. Бу курска йөрүчеләрдән төрле яшьтә кешеләр, анда 7 яшьтән 70 яшькә хәтле дип әйтергә була. Иң кечкенәсе 7 яшьтә иде. Мәктәпкә керергә әзерләнә, ул балага татар телен камилләштерү кирәк булган. Төрле профессия кешеләр йөрде анда, пенсионерлардан, студентлардан башлап, мәктәп укучылары да бар иде. Менә тел өйрәнү авыр, бигрәк татар телен өйрәнү авыр дигән гыйбарә яши нишәптер теге. Белгән белмәгән шулай әйтә инде. Инглиз телен өйрәнүгә караганда да катылрак дип. Менә сезнең курсларга йөрүчеләрнең фикерләре ничек? Менә курслар тамамланганнан соң без шундый бер әңгәмәләр үткәреп алдык шул курска йөрүчеләр белән. Алар язып та бирделәр, хатлар да җибәрүчеләр бик күп. Нигездә күбесе менә бу курсларның алар өчен бик файдалы булуын һәм киләчәктә шундый курслар оештырган чиракта тагы йөрәчәкләрен язганнар. Без бу аларның бөтен теләкләрен җиткердек республика җитәкчелегенә дә һәм Алла бирсә киләчәктә көз айларында бу курсларны яңадан башларга уйлыйбыз. Кемнәр инде бу курсларга башлап өйрәнә алар, яңа кешеләр килер, теге бер курсларга йөргән кешеләр дәвам итү мөмкинлеге булыр. Теләге булган кеше өйрәнә ала. Иң мөһиме теләк кирәк. Менә бу курсларга да 1000-гә якын кеше язылган иде. Сертификатта хәтләр барса барып җитмәде. Димәк, аларның бөтенсендә теләк булып бетмәгән. 1000-гә якын кешенең 900-гә якыны сертификат алды. Бу инде бик яхшы күрсәткеч дип уйлыйм мин. Хәзерге вакытта югары уку йортларында урак өсте бара, әйме? Кабул итү имтиханнары, имтихан түгел инде, имтихан дип кабул ителсә дә кабул итү чоры бара. Сезнең институтка кемнәр килә, нинди белгечләр киләләр? Быел анда үзгәрешләр булдымы? Бюджет урыннары арттымы, кимедеме? Чөнки безнең хәбәр итүебезчә бюджет урыннары артты күп вузларда.
Менә бүгенге сөйләшү темасы буларак инде татар телен саклау, үстерү юнәлешендә без менә татар телен юнәлешендә 2 группа кабул итәбез быел. Дөрестән дә бюджет урыннары артты. Без елдагыча кабул итәбез инде ул 2 группаны. Безнең бер юнәлеш татар теле әдәбияты укытучылары кабул итү. Biz аларны быел да кабул итәбез. 25 бюджет урыны бар анда. Һәм татар теле әдәбияты укытучылары булып бер генә диплом алып чыкмасыннар өчен, аларга соңыннан мәктәпкә, эшкә урнашырга яхшырак булсын өчен без аларга икенче диплом да бирәбез. Шул бер үк вакытта инглиз теле укытучылары да булып чыгалар алар. Шул 5 ел уку дәверендә быел менә шул әйткәнемчә 25 бюджет урыны бар бу юнәлешкә татар теле һәм инглиз теле укытучыларына. Документларны әле унысына хәтле кабул итү бара, унысына хәтле бирергә мөмкин. Һәм икенче юнәлеш бар безнең филология юнәлеше. Монда без тәрҗемәчеләр, журналистлар әзерлибез, информацион технология белгечләре. Башка ел менә узган ел без нәкъ шундый юнәлешкә 23 кеше алган идек. Татар теле әдәбияты һәм журналистика дигән юнәлешкә. Быел шулай ук бераз бюджет урыннары артты. Без 25 кеше җыярга уйлыйбыз юнәлешкә. Менә бу укытучы булырга теләүчеләр өчен дә киләчәктә журналист, радио, телевидение хезмәткәрләре булырга теләүчеләр шушы юнәлешләргә килергә мөмкиннәр. Һәм теге юнәлешкә килүчеләр дә, бу юнәлешкә килүчеләр дә безгә белеп килергә тиешләр 2 бердәм дәүләт имтиханын. Рус телен һәм җәмгыять белемен. Өченче имтиханны татар теленнән без үзебез монда алабыз. Тест рәвешендә ул 15 июльдә булачак. Менә бу кадрлар әзерләү мәсьәләсенә килеп калгач, безнең бит хәзер күп телле мәктәпләр колледжга бара дип әйтәбез инде. Полилингваль дип тә җиртәләр аны, күп телле мәктәп дип әйтәбез. Менә аларга кадрлар әзерләү сезнең планыгызга бармы ул? Берәр төрле үзгәрешләр кертеме сезнең уку планыгызга? Планнарда гына түгел, без инде аны эшлибез соңгы бер 3 елда. 2018 елдан башлап без менә татар мәктәпләре өчен Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы заказы нигезендә билингваль дип атыйбыз без алдан шундый белгечләр эшләп укытып чыгара башладык. Бу ягъни мәктәптә рус телендә генә түгел, теге яки бу предметларны 2 телдә, рус телендә дә, татар телендә дә укыта алырлык белгечләр әзерләү. Менә узган елдан, 20 елдан без инде 2 телдә генә түгел, 3 телдә әзерли торган укыта алырлык белгечләр әзерлибез. Һәм бу елда шундый берничә юнәлешкә без студентлар кабул итәбез. Менә бу юнәлешләр түбәндәгеләр: математика инглиз теле, информатика инглиз теле, тарих инглиз теле, башлангыч мәктәп укытучылары инглиз теле һәм чит тел һәм икенче чит тел. Менә шушы 5 юнәлешкә көндезге бүлеккә кабул итәбез. Студентларны һәрберсендә 25 урын. Менә бу студентлар бу бюджет урыннары дип ул контракт урыннары, ләкин буларга укуны тулаем түли республика. Татарстан Республикасы түли укуларын менә бер елга уку быел 133 мең мәсәлән, ул акчаны Татарстан Республикасы тулысынча түли. Һәм алай гына да түгел әле, менә бу көндезге бүлектә укучы студентлар һәр айны 15 мең стипендия алып укыйлар. Башка студентлар белән аермалы булар. Һәм эшле дә булачаклар. Алар теге яки бу мәктәп яки мәгариф оешмасы белән договор төзеп киләләр. Һәм шушы договор нигезендә нәкъ шул мәктәпкә кайтып алар 5 ел эшләргә тиеш булалар. Максатчан килүчеләр шикелле инде булар. Булар максатчан килүчеләр, без аны силебой әзерлек дип атыйбыз инде. Менә беренче семестрда бу 15 меңлек стипендиялар барсы да ала. Нинди генә бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләре белән килсәләр дә, икенче семестрдан билгеле укуына карап 4-кә 5-кә укучылар гына ала, ләкин нигездә алар 4-кә 5-кә укыйлар. Менә быел, менә бу соңгы уку елында шушы килгән, узган ел кергән укучыларның, студентларның 70-80% стипендия алып укыды икенче семестрда да. Бу инде бик әйбәт күрсәткеч. Бик зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Алга таба да уңышлар юлдаш булсын сезгә. Исәнлектә күрешик. Рәхмәт. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән сау булашам. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.